Достым, син Европадагы иң зур шәһәрнең кайда урнашканын беләсеңме? Безнең туган илебездә, Россиядә ул. Илебезнең баш каласы булган Мәскәү 2511 квадрат километр мәйданны били. Ул үзе шәһәр генә булса да, Грузия, Әрмәнстан, Бельгия һәм Литва кебек илләрдән зуррак. Барлык Мәскәү урамнарын бергә кушсаң, 4350 километр булыр иде. Бу урамнарны җәяү йөреп чыгар өчен 1 айдан артык вакыт кирәк. Шундый зур Мәскәүдә 13 миллионнан артык кеше яши. Бу бик күп. Шәһәрнең атамасы Мәскәү елгасы белән бәйле. Баш калага 1147 елда бийек князь Юрий Долгорукий нигез салган. Мәскәү искиткеч зур шәһәр. Анда 400-гә якын урам һәм мәйдан, 300-дән артык театр, 400-дән артык музей, 900-дән артык һәйкәл, 9000-нән артык спорт корылмасы бар. Тагын Мәскәүдә Россия дәүләт китапханәсе эшли. Ул Европаның иң зур китапханәсе. Анда 367 телдә язылган 45,5 миллион китап тупланган. Хайваннарны яратучылар Мәскәү зоопаркына бара ала. Анда 550 төрдәге хайваннарны күрергә мөмкин. Менә баш каланың үзәген күрим дисәң, Мәскәү Кремленә юл ал. Кирмәннең диварлары һәм манаралары 15-нче гасыр ахырында итальян архитекторлары тарафыннан төзелгән. Кремль диварларының озынлыгы 2 километр, биеклеге 8 метрдан 19 метрга кадәр. Кирмәндә 20 манара бар. Иң билгелесе Спас манарасы. Аның өске өлешендә илебезнең иң борынгы сәгатьләре, Кремль курантлары урнашкан. Аларның диаметры 9 метрга, укларының озынлыгы 4 метрга, авырлыгы 50 килограммга җитә. Кремльгә ничек барып җитәргә соң? Иң тизе сул метрога утырып, әлбәттә. Мәскәү метросы шәп һәм тиз транспорт чарасы гына түгел, чын җир асты шәһәре дә. Аның 182 станциясе бар. Җир асты юлларының озынлыгы 365 километрга сузыла. Менә шундый гаҗәеп шәһәр икән ул Мәскәү. Мөмкинлегең булганда, аны барып үз күзләрең белән күреп кайт.